Күгәрсен авылында гомер кисерүсе бәхетле юбиляр Фаиq Рахманғол улы Вәлитов 21 июль көне матур гомер байрамын каршылай. Иң якын кешебезгә биргән матур тәрбияһе, һәрберебезнең киләсәге хакына күрһәткән баһалап бөткөһөз хәстәрлеге, тогры тормыш иптәше булган өчен барыбыз исеменнән дә олы рәхмәтебезне җиткерәбез. Киләсәктә кайгы хәсрәт күрмәй, туган йортыбызның калканы булып, дөнья рәхәтлекләренә кинәнеп, якындарыңның ян йылыһын тоеп яшәүеңне теләйбез. Кадерле атайыбыз, тормыш иптәшем, без бәхетле ердә һин барда. Фәрештәләр кунһын иңдәреңә туган көнең менән котларга. Төрле сакты күргәнһеңдер, атай, йөрәгеңдә күптер ярала. Кәңәшсебез, терәгебез булып, озак яшә безнең арала. Парлап канат кагу еңелерәк, тормыш һине яңгыд итмәһен. Гомер шишмәләрең сылтырап акһын, мәңге һава китмәһен. Рәхмәт һиңә янем, ямәгатем, тормыш йөгөн икәү тартканга, икәлтәле юлдарды үткәндә сер бирмәгән өсөн яттарга. Озак яшә, һау сәламәт булып, мөхәббәтең менән йылытып, яшьлектәге кеүек һөям һине, бар дөньямды кайгым онытып. Иң изге теләктәр менән тормыш иптәшең Вәсилә, улдарың Ринат, Рөстәм, Илгиз, Данияр, кызың Динә, килендәрең Илнара, Рима, егәнсәрең Әминә. Хөрмәтле Фаиq Рахманғол улы, кадерле кешеләрегезнең изге теләктәре тормышка ашсын. Йыр бүләгебез байрамыгызга ямь өстәһен, юбилейгыз котлы булсын. Ак теләкләр